Сәлем дуслар, клипларның иң кызу көрәш нәтиҗәләрен күрсәтеп баручы тапшыруы кабат сезнең белән. Барлык мәшәкатьләрегезне калдырыгыз да, сезнең өчен эфирда топ клип һәм мин Айрат Ильясов. Топ клипның резидентлары нинди фильмнар ярата? Кинотеатрларга йөриләрме? Буларның барысында бүгенге тапшырудан белербез. Шулай ук сезнең тавышлар нәтиҗәсендә урыннарны да билгеләрбез. Топ клипның рейтинги үсә. Тамашачылар актив кызыксына, резидентлар да артканнан арта бара. Һәм бу атнада без сезнең белән аз тавыш җыйган 2 клип белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Бергәләп карыйбыз һәм саубуллашып та калабыз. Bağışlısım kile şırmana Senin yanda her şakıcılı eni Yaktırtasın barır yolumunu Senin yanda her şakıcılı eni Yaktırtasın barır yolumunu Топ клип бер кайчанда бер урында тормый, топ клипта һәр вакыт яңалык, атна сайын яңа клип. Ә хәзер тагын да шатлыклы хәбәр. Бу атнада сезнең өчен 2 премьера. Хит-парадта бу клипларның язмышын сез хәл итәсез. Атнаның беренче премьерасы Илгәрәйдән TMTV Production белән бергәләп иҗат ителгән клип. Нәтиҗәсен бергәләп карыйк. Yılğalarga su içerge düşüp barlı akışlar Bar kanatlarını kayırmay yaşasak idi dostlar Güzel bakşada kırılgan akışlar yaları Gitilmesin bəxtləri var bulsun dünyaları Güzel bakşada kırılgan akışlar yaları Gitilmesin bəxtləri var bulsun dünyaları
Артап үскен шешеклерге Қуарап күңе сықлана Бір тамырдан шыққан гүлдей Яшәгізсіз дүнияда Güzel бақшада қырған Аққышлар ялары Кетілмәсін бәхітлері Бар болсын дүниялары Güzel бақшада қырған Аққышлар ялары Кетілмәсін бәхітлері Бар болсын дүниялары Кетілмәсін бәхітлері Бар болсын дүниялары Кетілмәсін бәхітлері Бар болсын дүниялары Атнаның икенче премьерасын каршы алабыз. Клиплар өчен тавышларыгызны 13:20 номерына юлларга онытмагыз.
Лилия Хайруллина Леонардо Ди Капри булган барлык фильмнарны да яттан белә. Ди Капри катнашуында «Пляж» исемле фильмын күп тапкырлар караган. Хәзер дә буш вакыт булганда карый икән. Кинотеатрларга ешери, тормыш иптәше белән кинопремьераларны бер кайчанда калдырмыйлар алар. Ә менә Лилия Хайруллинага фильмда роль бирсәләр, тискәре яклы геройны сайлар идем мин дип белдерде безгә. Хәзер бәхетле булу серләрендә уңай рольне башкарган Лилияның клибын карыйбыз. Кеше бәхетен эзли, шын мәхәббәтен көтә. Саф йөрәкләр таба ала, тиң ярын меңнәрдән дә. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Туган таңны елмайып, каршы алып сөйенеп, күңелдә ачу сакламый, яши кичерә белеп. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Бәхетле булсаң, бүлеп бир, бер өлешен дустыңа. Бүләк иткән сайын бәхет, сиңа да арта бара. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Яшәргә кирәк җирдә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Рафаэль абый боевикларны үлеп ярата икән. Иң яратканы Брюс Ли белән төшерелгәннәре. Тормыш иптәше Дина апа мелодрамаларны якын итә. Бергәләп алар Галиәскәр Камал театры спектакльләренә йөрергә яраталар. Башка өлкәдән килгән кунакларны да Гел Камал театрына алып баралар. Рафаэль абый театрда уйнап йөргән кеше. Хәзер аның клиптагы ролен карыйбыз һәм тавышлар җибәрәбез. Yaş gözlerim, asulandı yüzlerim, siyen diyen sözlerimle kabul etçi sigenim. Bir sen iyiydi yüreğim, sin dip gün
күнне типкенін, сүйем сүйні сүйгенім. Seni күргеш күзләрім, асыланды yüzләрім, сүйем деген сүзләремне қабыл итші сүйгенім. Сән еді ерегім, сен деп күнне типкенін, сүйем сүйні сүйгенім. Мұсу менім түннәрім, yalğız қалсам сүйгенім. Сенің яқты yüzләріңні yıldızlardan özlerim. Seni күргеш күзләрім, асыланды yüzләрім, сүйем деген сүзләремне қабыл итші сүйгенім. Білсәң еді ерегім, сен деп күнне типкенін, сүйем сүйні сүйгенім. Seni күргеш күзләрім, асыланды yüzләрім, сүйем деген сүзләремне қабыл итші сүйгенім. Білсәң еді ерегім, сен деп күнне типкенін, сүйем сүйні сүйгенім. Шын бақшаға сүйгенім, тыңла күңіл сірләрім. Шын күңілден айтам сиңа, сүйем сүйні сүйгенім. Сені күргеш күзләрім, асыланды yüzләрім, сүйем деген сүзләремне қабыл итші сүйгенім. Білсәң еді ерегім, сен деп күнне типкенін, сүйем сүйні сүйгенім. Seni күргеш күзләрім, асыланды yüzләрім, сүйем деген сүзләремне қабыл итші сүйгенім. Білсәң еді ерегім, сен деп күнне типкенін, сүйем сүйні сүйгенім. Білсәң еді ерегім, сен деп күнне типкенін, сүйем сүйні сүйгенім. Сүйем сүйні сүйгенім. Лиана Габдрахманованың соңғы тапқыр қараған фильмі «Фокус» төп рөлдә Уилл Смит. Кинотеатрға йөрмей, чөнки яңа премьералар қызық түгел дип саный. Комедияларны қарарға ярата һәм тамашачыларға да киңәш итә. Куркыныч, ужастик фильмнарны гомумән карарга курка. Ә хәзер Лиананың башка стильдә булган клибын карыйбыз һәм тавышларыбызны җибәрергә онытмыйбыз. Яратмыйм дип миңа эндәштең дә янан китеп бардың. Мин ялгызым калып әрнештем. Мин ялгызым калып әрнештем. Янарымда
Топ-клипнің қыл ұртасына келіп те жеттік. Ең қызықлы моментта рекламаға бөлініп алабыз. Достар, бір ел ішінде Илгиз Ханафиев армия сафларында неше килоға артып қайтқанда, Мурат Гайсин бұ яшына жетіп, диңгізні не үшін бірінші тапқыр көрген. Бұл сұрауларға жауапны сіз тәмлі күрештің ширатағысында көрерсіз. Демек, жігітлер, Шимба күндіз көңбірді ТМТV каналының тәмлі күреш тапшыруында көрішербіз достар. Менің ойдауымша бик тәмлі болашақ. Әрбір хужабикенің өз сірі, өз линиясы, гармонияда бұл. Яқтылық қамтыл, палитра білән ойна. Яңалық ізлә, өз линияңны сайла. Традицияларны сақла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, яқты, түрлі төсле. Вақыт белән сыналган савыт саба. Стой! Там же подводные камни! Девушка! Никаких подводных камней. За интернет и цифровое ТВ цена фиксированная 600 рублей в Дом.ру. Җитсә яшелгә, күмелә синең ярлар. Бер ям өстәп шул ярларга, ошалар карлык ачылар. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Шымырты миләш болынында, күмеләшәү чәчәккә. Мине ышанам очрашулар, булыр дип киләчәктә.
senin yanına alıp bara uyularım. Ağı delini buyuları şavlap ağa suları. Şul yakılarga senin yanına alıp bara uyularım. Haman aşkına Küngillerinin aşkını Bu bitikmege tügel Ağı delin bu yılları Şavlap ağa suları Şul yakılarga senin yanına alıp bara uyularım. Ağı delin bu yılları Şavlap ağa suları Şul yakılarga senin yanına alıp bara uyularım. Yakılarga senin yanına alıp bara uyularım. Alıp bara uyularım. Миләүшә Фызылжанова йылаган киноларым сана бітірілік түгел, мин бик писле кеше дип белдерде. Кинотеатрга дуслар белән йөрергә яратам, әмнә бер караган киноны 100 мәртәбә карамыйм. Минем өчен гел яңа кинолар карарга кызык. Дуслар, әйдәгез әле Миләүшәнең клибын да карап китик. Матур шешек бейлеме Мен ярадам сине әни Котлы булсын бейреме Туган күнең белән әни Кадерлем бердән бере Телимизге теләкләрне
Берничә мизгелдән атнаның җиңүчеләрен дә белербез. Әлегә безне бары тик реклама гына бүлдерә алачак. Яхшы сифат намустан тора. Ковынны капка керекме? Намустан сора. Индивидуаль бизәкләр белән ясалган ковынны кыймалар һәм капкаларны Намус төзелеш компаниясе ясый. Намус 226 0013 226 0013. Кадерле дуслар, мин сезне мөһим карар ясарга чакырдым. Белүегезчә, TMTV каналында хәзер яңа тапшыру булачак. Менә безгә бергәләп уйлап алырга кирәк, кем бу тапшыруны алып барачак. Нәрсә? Берәр икенче вариантлар бармыни? Минем уйлавымча, монда бер генә дөрес карар. Меңләгән шайтан. Мин нәрсә? Беренчелекне сиңа бирәмме? Юк, булмас. Син үзеңне иң уңайлы вариант дип уйлыйсыңмы? Син алып баручы булсаң, барлык диңгезләр дөньяда аны ятыннан карар. Мин сезгә әйтсәм буламы? Кечкенәдән рүмә кушларны яратмыйдым. Нинди сорау буенча җыелдыгыз? Яңа тапшыруның алып баручысын хәзер без сайлыйбыз. Син менә ничек дип уйлыйсың? Anlaşıldı. Яшлек тавышы тапшыруының алып баручысы итеп кем табылуын шимбә кичке 7-дә TMTV каналында карагыз. Бик зур кием салым базарына рәхим итегез. Шул кадәр арзан. Бабайга да бүләк алырга кирәк. Бик зур кием салым базары. Сыйфаты реаль, бәясе социаль. Арбузов тукталышы. Талескер Камал театрында премьера. 24 елдан соң Галиябану Кабат Камал театр сахнасында. Әгәр шушы Хәлилнең кулыннан Галиябануны тартып ала алмасам, Исмагил исеме миңа харам булсын. 3, 4, 13, 21 октябрь. Идеи лучше нет на свете, чем день рождения в Ля-буфете. Шведский стол от 1000 рублей на человека. Любимые напитки с собой. Корстон, первый этаж. Подробности 279 31 75. 18+. Берничә тавышлар җитеп бетмичә 3нче урынны яулаган клип иясенә сүзне бирәбез. Гүзәлия элек бар гадкий койот фильмын кат-кат карый торган булган. Валентин Гаф тормышы турында документаль фильмын карагач, елаганын сөйләде җырчы. Гороскоп на удачу комедиясын карагыз, бик кызык дип киңәш бирде безгә Гүзәлия. Әлегә без аның югалтасы килми клипын карыйбыз һәм аның өчен тавыш бирәбез. Худай биргән бәхетем, син гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер бетте. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма
alma Xudayım birden bir bəxitimni. Xuday bergen bəxitim, sen ömürlükə dip kildin. Yo'g'altasım kelmesini, biz ikkimiz bir bittin. Sindirma qanotimni, yo'g'altma himmatimni, tortib olma Xudayim birdan bir bəxitimni. Sindirma qanotimni, yo'g'altma himmatimni, tortib olma Xudayim birdan bir bəxitimni. Sindirma qanotimni, yo'g'altma himmatimni, tortib olma Xudayim birdan bir bəxitimni. Sindirma qanotimni, yo'g'altma himmatimni, tortib olma Xudayim birdan bir bəxitimni. Хит парадыбызның мәртәбәле урынындагы клипка сүзне тапшырабыз. Икенче урынны яулаган клипне бергәләп карыйк. Элвин Грей Джеки Чан уйнаган киноларны карарга ярата икән һәм аның шул якларга барасы да килә. Җырчы егет кинотеатрларга йокларга гына барам дип белдерде безгә. Ул кино башлануга йокыга китеп, йокысын туйдырып кайта икән кинолардан. Ә менә хисләргә бирелеп һәм геройлар өчен борчылып утырган фильмы 1+1 икән. Ә хәзер әйдәгез аның кызык сюжетлы клибын карыйбыз һәм 1320 номерына топ клип 118 саны белән SMS хәбәр җибәрәбез. Aşmadı gammelge ant itib birişken va'dalar yılama yarsıma sen özün gayipli barsın. Yılama
Bulutlar daralar Işanış kıskandır aranı Yılama yarsıma Yılmayıp kim irken karşıma Yılama yarsıma Yılmayıp kim irken karşıma Yılama yarsıma Yılmayıp kim irken karşıma Bu атнада топ клипнің жеңушісі ең көп тауышларын жиған, күндәшләрен артта қалдырған бірінші орындағы клипні қаршы алабыз. Лиана Хисматуллинаның біріншілерден болып көңіліне үтіп кірген фильм ол «Титаник». Жыршы қыз қорқыныш, ужас фильмларны да қарарға ярата. Көптен түгел қараған фильмі «Су һәм ут» исемле түрік фильмі екен. Оның іштелігі бик мұңсу, көңілләргә үтеп кіре тұрған дейді Лиана. Хәзер Лиананың клибін қарайбыз һәм тауышлар юлларға ұнытмайбыз.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье. TMTV каналында топ-клип тапшыруы. Бары тик сыйфатлы клиплардан гына торган хит-парад. Атна сайын беренчелек өчен көрәш. Төшеп калу ачысы һәм җиңү шатлыгы. Кемнең нәрсәгә лаек икәнен бары тик синең тавышлар гына хәл итә. Иң гадел хит-парадка син дә үз өлешеңне керт.